Югын ярап, мына танышырга. И бүтүнчү корап турган кебек, так, һәр корыйбыз. Булар корлашырлар икән. Әгәр дә теләк зур икән. Зур икән димәк булмый. Бүтән берәүләр тиз табаны, икенчеләр бик озак эзли. Найти мужчину проще простого. Нельзя говорить на улице первый привет парню. Кая синең горурлыгың? У нас есть суть божественная. Мне тоже Да, нравится. все, к чему мы привяжемся, у нас заберут. Вы Всё сейчас все мужчин. объясните же, да? Любовь – это, безусловно, естественно, это не бабочки в животе. Сәлам дуслар, минем исемем Венера Аитова. Сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30, 40, 50. Зөлфия Валиева, Олеся Лесная. Һәм без башлыйбыз. 30, 40, 50. Кызлар, бүгенге тема үтә дә актуаль. Мөгаен бүгенге көн өчен генә түгел, гомер буе ул хатын-кызлар өчен актуальдыр. Ничек дип уйлыйсыз әлеге теманы? Әлбәттә, ул сөйгән яр белән бәйле. Ничек үзеңнең парыңны табарга? Ничек ялгызлыктан котылырга? Үз кешеңне табу өчен билгеле бер алгоритмнар бармы? Ни өчен берәүләр бик тиз таба, кичкенәдән, бакчадан ук таба, икенчеләр 30да да, 40та да таба яки югалта, яки таба алмый, 50дә дә, 60та да әлеге проблема актуаль булып кала. Менә шушы темага фикер алышыйк әле. Ничек уйлыйсыз, ни өчен бу шул дәрәҗәдә хатын-кызлар өчен мөһим? Үземнең парыңны табу. Мин 26 яшендә инде үземә сүз бирдем. Мин беркайчан да кияү өчен яшәгәнмен. Чөнки минем шуның хәтле холкым авыр, минем белән бер кеше дә түзә алмый, бер кеше дә яши алмый минем белән дип. Мин уже театрда теге карьера төзеп, актриса булып, минем гаиләм булмый дип, шундый нокта куйган идем. 26 яшьлек карт кыз дип уйлагансың сез. Менә шул нокта куеп, мин теге рәхәтләнеп җиңеләеп кенә киткәндә, Ходай Тәгалә күрәсең миңа карап әйткән, Зөлфия, матурым, минем планнар башкачарак иде әле менә. Таптым мин сиңа дип. Менә ул шаккат малай бер, кызык шундый. Аңа хәтле мин очрашкаладым. Инде мин бер егет белән беренче очрашудан ук мин аны күрә идем, нинди икәнен, ничек икәнен, миңа кызык түгел. Миндә дә бар. Миңа даже әйтәләр, син теге вообще шундый явыз хатын-кыз. Син бер кайчан да кияү башлардан атлап йөрисең дигән кебек, по головам ходишь. Дип әйткәннәр иде мисәл. Мин шундый ни борчыла идем, что мин үпкәләтәм егетләрне, борчыла идем мин шулай итеп. Аннары менә табылды. Шундый кызык, кызлар, менә минем өчен, мин бит инде 32 яшьтә генә кияүгә чыктым. Минем инде акыл утыргач чыктым дип әйтергә була. Ә безнең өчен, әйтик, минем өчен дә, ирем өчен дә ул нормаль вакыт. Без хәзер дә уйлыйбыз, иртәрәк очрашкан булсак, бәлки бер нәрсә дә килеп тә чыкмас иде. Чөнки без инде шушы дәрәҗәдә, шушындый уйлар белән очрашырга тиеш идек. Иң кызыгы, минем аңа кадәр кияүгә чыгасым да килмәде, беләсезме? Чөнки һәм ул популяр тиздән булачак. Ул ой популяр түгел, һәм мине аңламыйлар. Мин хәтта аны әйтмәскә тырыша идем, чөнки бөтен кызлар да теләгәч мин дә телимдер инде. Мин бит инде ниндидер нормаль. Мин сиңа эзләп караганым бит бер егетләр дип әйтә, мине арыйрата. Син нәрсә инде, Зөлфия, андыйлар күп бит иде миңа. Без сер сандыгын ачабыз, Олеся, синдә бераз бүлеш, уй фикерләрең белән. Ни дәрәҗәдә әле ничә егетең бар бүгенге көндә? Әйт безгә. Юк, алар юк түгел инде. Инде әлбәттә. Алар юк түгел инде дип әйтте Олеся, чәчләрен тибрәндереп. Үзе шибәр, үзе популяр. Ничек дип әйтим инде? Ну, миңа 30 яшь бит инде. Ләкин мин нишләптер теге беркайчан да менә шушы яшьтә кияүгә чыгарга дип уйламый идем. Әлбәттә, ул туганнар, дуслар арасында күп булды инде, хәзер дә бар. Ништер картаясың, анда кемдәрдер милфа дип әйтергә тели инде анда. Милфа бу бит башка тема булмай әле. Аңа кермим. Милфа буласың өчен анда теге. Милфа безме, Зөлфия? Белмим мин. Юк, аны өчен аерылырга кирәк була. Гафу итегез. Юк, без милфа түгел әлегә. Сез милфа түгел. Әлегә түгел, без гомумән милфа түгел. Мин бер нәрсә аңламадым ярар. Буласың инде шундый стереотиплар күп булды, ләкин нишләптер мин аларның берсенә дә карамыйм инде алай теге. Үзем ничек рәхәт яшим, шулай яши бирәм. Миңа рәхәт менә хәзер вакытта син әйттең бит, 30 яшьтән егер кичердем дип. Тетор.
Әйе, менә мезгелдә. көттәптер. Нәрсә белән шөгыльләнәсең килсә, шуны шөгыльләнәсең. Нәрсә ашыйсың килсә, шуны Ие. ашыйсың. Сине теге Хочу пряники Да, ем, да, хочу Да, халву хавыз пряник. с пряниками моны ем. аласың килсә аласың. Рәхәт бит инде. Барасы жерге барасың, Да, бер кешедән барасың. сорыйсы юк, бер кемгә менә аны үз рәхәт, гаиләнең үз рәхәте дип иптәшләр. Иң- Шулайдыр, да. Менә иң кызыгы кызлар, ни өчен соң әлеге мәсьәлә шул дәрәҗәдә авыр? Ни өчен ул безнең менталитет белән бәйлеме? Ничек сез уйлыйсыз? Ни өчен безгә шул дәрәҗәдә? Без бит инде принцессалар үсәбез. Без принцны көтәбез. Ә принц юк та юк, юк та юк, юк та юк. Ул күп кешедә 20-дә дә юк, 25-дә әллә без күрмибезме? Әллә алар бөтенесе дә принцлар якын тирәдә? Ә мин ниндидер принцның образын дөрес куймыйммы? Зөлфия, син бит психолог буларак та Зөлфия бит әле Нәрсә безнең дип әйтим психолог инде? Без белемле һаман- кеше. Бер фикер кабатлана безнең генә, үзең бәхетле булырга тиеш дигән, бер кем бәхетле Әйе. итә алмый. Бәхетле була алмый торган кешегә күпме генә нигъмәт, нигъмәтләр, нинди генә игътибар, нинди генә бүләкләр бирсәң дә, ул төпсез кое кебек сеңә дә бетәчәк, сеңә дә бетә, сеңә дә бетә. Кеше ары бетә аны бәхетле итә. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә кеше үзе тулыланырга тиеш инде ничектер, аңларга тиеш. Рәхмәт әйтеп, дөньяга рәхәтләнеп яшәргә тиеш. Шул гына. Менә ул чиракта син аңа бүләк биргәндә, сез уже тулып чыга бәхетегез, ташый башлый бәхет. Менә шулай дип Ә уйлыйм. ничек соң алыйса, кемдер әйтә, индер адымнар ясарга кирәк. Беренчедән, мәсәлән, синең менә башка анда танышларың белергә тиеш, син үзең генә булны эзләвеңне белергә тиеш дип әйттеләр. Кемнәрдер әйтләр, индер Әлбәттә адымнар булырга таныштыралар тиеш. хәзер. Таныштыралар. Менә минем бер егетем бар, өйләнмәгән. Әйдә без сингә таныштыр. Әйе. Менә ул бик кешәй бер. Миңа Шулай да- таныштырасың, шулай. Дус Әйе. кызларым ясап, Ничек менә буламы? бушлый анда. Шулай Юк. танышканыгыз юкмы? Юк, Нишләп? мин яратмыйм алай танышырга. Менә мин дә шулай дип уйлыйдым. Ә ул бит дөрес түгел. Ник таныштырсалар начар түгел бит Начар кешеләр. түгел. Ничектер инде сез ир белән хатын кебек. Күз алыйм мин менә андай берне. Ничектер сезне таныштыралар. Уңайсыз теге Уңайсыз, икене кебек ә. нәрсә Ә әйтә. син бит аңа яләшергә тиеш ул кешегә. Ничектер, ну менә урамда танышкан кебек булса, ул рәхәтрәк. Ну языша башлыйсыз башта еләшә. Бар Булса, ә беләде. бәлки, Ниндидер бәлки сәбәбе Аллаһ менән Тәгалә дә. сиңа шундый сәбәбен чыгарадыр. Менә Бәлки, сиңа әйе. урамда түгел, кемнеңдер урамда, мәсәлән, ә синеке таныш шулай итеп аша таныштырып. булырга тиештер бәлки синең. Әгәр дә әлеге килгән менә шушы таныштырасы егет синең булачак мәхәббәтең булса, кем белә, әйтик, без минем ирем белән ул безнең авылыбызга кайтып йөргән, без гел якын тирәдә каядыр йөргән, безнең танышларыбыз уртак, ул минем сеңлемне дә белә. Һәм ул бит менә шушы без бер компаниядән түгел, менә каядыр якында йөргән, бәлки кемдер теге таныштырам дигән булса, ну белмим инде, безнең очрак түгелдер. Бәлки Әйе. таныштыру начар түгел. Мин аны кызлар кияүгә чыккач кына уйлый башладым. Әни өчен миңа таныштыру шундый мыскыллы түгел инде, дөрес сүз түгел. Менә әйтә бит Ничектер әле. шундый Ничектер ир белән мыскыллану хатын түгел, шикелле. ничектер рәхәт Үзен түгел. тоя башлыйм. Үз-үзеңә кимсетелгән Әйе итеп. шул, син А. теге илне кимсетелгән. Неме шуны Әйе, булмады? башка Үзеңә кеше тапмаган. үзең таба Әйе. алмадың инде, менә Әйе. мин сиңа табып Әйе, алам дигән. әйе. Аның бер начарлыгы И да бөтенче юк. карап торган кебек, так, һәр карыйбыз. Юк, Болар юк, ничек начарлыгы. парлашырлар икән. Менә икәүләшеп. 30-да әйтик, мин шулай уйлаган булсам, мин хәзер инде 40-ка якынрак, мин хәзер алай уйламыйм. Мин уйлыйм, Әйбәт дип. таныштыру бик яхшы әйбер һәм хәтта минем үземнең таныштырган бер пар бар. Алар таныштырып бер-берсенә гашыйк булып, балалар үстерәләр һәм кызлар. Ул ниндидер бер сихри процессның син бер өлеше кебек. Шуңа күрә башка кешеләрне таныштыру да шәп әле Гел алай минемчә. булмый бит. Ну, гел Кайвакыт булмый. таныштырасың даими. Ана син Алар менә яшәп таныштырдың китәләр дә, дип. яшәп китәләр дә, менә минем шулай булды. Алар миңа рәхмәтләр укыдылар, ниндер тортлар белән килеп, миңа инде син булмасаң, без гомердә дә бер-беребезне тапмас идек дип. Ана И син туйга калдыңмы? бер атна кала өйләнешергә туй. Кунаклар чакыртылган, бөтен нәрсә бар. Әйе. Всё. Син Булмады. син иң ахырга калдыңмы? Ахырга калмадым. Ул хатынның баласы бар. Алар бергә яшәмиләр. Ул кыз үстерә бала. Ну, ул миңа аннары ничәдер ел узгач, ул миңа әйтте: "Рәхмәт әле, мин хотя бы балалы хәзер. Дип әйтте. Син булганга, Әйе. балам." Менә шулай кич булган яшәмәделәр. Әйе. Ну, күрәсең, шулай язган булган. Бер әйбер дә сәбәпсез булмый дип әйтәләр бит инде. Шуңа күрә нәрсә эшләргә кирәк, кызлар? Әйдәгез, шуның турында сөйләшик әле. Менә мин әйтик, әлегә дә кадәр дә аңлый алмыйм. Минем бердән-бер аңлаган әйберем менә шул: синең бүгенге көнеңнән ям таба башласаң, үзеннән үзе тормыш яхшырак кебек. Ә икенче яктан уйлап карасаң, Зөлфия, менә минем янда бик күп шундый үтә дә
мына шибер, уңған, булған, түрлі яқтан булған қызлар эми олар шошынып яшилер. Оларның яннарында кишилери юк. Оларга кирәк. Оларның ничек аңлатырга? Ну кирәк, Кирәкме кемгә аларга кирәк? бар? Ну без Бәлки сот кирәк тә сонда яшибез түгелдер. кызлар. Бөтен кешегә дә кирәк, кемгә Юк, кирәк бәлки кемгәдер түгел. кирәк түгелдер. Кемгә кирәк түгел, бөтен Юк, бар, кешегә дә минем кирәк. танышлар шундай, мәсәлән. Кирәк түгел. Әйе, кирәк түгел анда. Бәлки ул былай гына Безләр- әйтәләрдер, кемгә кирәк түгел. Белмим Чехов абый әйткән бит безнең. Кешегә кеше кирәк, человек нужен Нюансы, человек да. дигән. Каждой твари по паре дисең, шуны әйтәсең. Каждой твари Элизабет Гилберт өзінің китабында Китабын укыдым. әйтик. Аның «Золотой брак» деген китабы бар. Еш Малис Люби гына түгел, аның «Золотой брак» деген бір китабы бар. Ул анда киресенчә әйтә. Бүтән хатын кызлар да бала табыр өчен, кияүгә чыгыр өчен аның өчен яшәмиләр. Төрле кешеләрнең төрле миссия. Һәм аны кабул итәргә кирәк. Бүтән кешенеке кебек булырга тиеш түгел. Ул хәтта Африкада яшәүче хатын кызларда да шулай икән. Бүтән кешенең дә миссиясе бер түгел дип әйтә. Ул һәм минем өчен Дөрес. аны укыганнан соң тагын теге уйларым фикерләр. үзгәреп китте. Шуңа күрә әлегә кадәр мин теге дөрес җавап, нәрсә эшләргә кирәген беләм дип әйтә алмыйм. Бер кем белми ничек булырга тиеш Бер икәнлеген. тапкыр Бер эшегез кем иши. белми. Юк, аның кагыйдәләре дә, схемалары да юк. Әгәр дә теләк зур икән, әйтик, менә суд сонда басым ясады. Теләк зур Бөтен- икән димәк булмый ул. Бүтән теләк зур. Теләк зур булса булмый ул. Әгәр дә Потому что менә маңгаеңа танышам языла барасы калса уже икән, менә мин Много хочешь, мало кемнедер получишь. эзлим, барым кирәк, миңа кирәк. Все уже. Егетләр андыйдан дефицитный курка. человек. Егетләр Егетләр андый кирәк түгел, андыйлар безгә хатын-кыздан кирәк курка. соны. Ул белән шул төпсез кое дип атыйм мин андый Әйе. кешеләрне. Нәрсәдер эзләп йөрүләр. Әник мин әзер, мин хәзер менә мәсәлән җитлектем, мин әзер дип әйтүче начармын ул. Мин танышырга әзер дип әйтүче. Ну, әзер танышырга әзер. Юк, әзер Эзләмим, ул, кирәк түгел. ну, может Просто принять. аралашыр дигән өчен типтә. генә. Аралашырга Әй, өчен аралашырга әзер. әзер, Аралашырга. әйе, ничектер барып анда. Әйе. Все. Әзерләнеп, Алыгыз мине дигән кебек, килеп, әйе. бизәнеп, матур күлмәк киеп, ибне калтырый. Ир-атларны И уже уйлый куталган башласам, әйбер. белән өйләнешәбез, безнең биш бала булачак, шунда яшәячәк. Хатын-кыз шулай план кора бит ул. Әйе. Ирләр бит план кормый, Беркайчан танышканда. алай булмый. Алар план кормыйлар. Ә хатын-кыз инде әллә нәрсәләр уйлап бетергән була инде. Кияүгә дә чыга ул шул ук вакытта. Ие. Гомумән хатын кызларга караганда ирләр дөресрәк яши, дөресрәк ярата дип әйтәсеңме син? Алар нәрсәдер өчен түгел, ә ничек бар шулай ярата һәм Хыялланмыйлар дип яши. уйлыйм инде, хатын-кыз хыялый бит инде ул әллә нәрсә. Хыялый ир-атлар юк дип әйтәсеңме? Бар, инде андыйлары да бар, хыялыйлар да бар. Әлеге темада сөйләшә башлагач, сорауларга, җавапларга караганда сораулар күбрәк кебек. Кызлар минемчә нәкъ шушы мизгелдә безгә туктап, чөнки туктарга кирәк. Алайса безнең җавапларга караганда сораулар арта кебек. Шушы эш буенча, гомумән хатын кызларның психологиясе буенча, тормышларын үзгәртү буенча, кем дип әйтергә икән? Белгеч. Белгеч, безгә белгеч Популяр кирәк. белгечне чакырып фикерен ишетергә кирәктер. Әйдәгез әле икенче өлешкә күчик. 30, 40, 50. Безнең дусларыбыз Смотри офтальмологик клиникасы. Смотри клиникасы бөтен гаилә өчен заманча офтальмология үзәге. Биредә күзгә лазерлы коррекция, катаракта хирургиясе, балалар офтальмологиясе, күзлек һәм төнге линзалар сайлау кебек киң спектрлы офтальмология хезмәте күрсәтелә. Смотри клиникасында штатта 45ләп тәҗрибәле офтальмологлар инде 500 меңнән артык уңышлы операция ясаган. Һәр кемгә профессиональ һәм игътибарлы сакчыл караш. Смотри клиникасы сезнең күзләрегезнең сәламәтлеге турында кайгырта. Утыз, 40, 50. Сез татар хатын-кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. Студияда Венера Итова, Зөлфия Валеева, Олеся Лесная һәм искиткеч кунагыбыз белән таныштырыйк әле кызлар. Меңләгән кызлар өчен маяк булып торган. Аның исеме инде Казанда гына түгел, Мәскәүдә төрле дөньяларга таралган. Алсу Гавнер үзе. Алсу, бик шат бу студияда сине сәламләргә рәхмәт килүең өчен. Хәерле көннәр, кызлар. Зур рәхмәтләр чакырган өчен. Минем өчен бу спонтанный бер вакыйга дип әйтим инде. Иң яхшы әйберләр шулай була. Алсы шуңа күрә бүген Алсуның төнья самолет эшләре күп китер алдыннан күп була. Ә ул вакытта безгә килде кызлар. Ну, Рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Рәхмәт чакырган бик зур. өчен. Алсу без шундый үтә дә четерекле гомер буе актуаль булган шундый тема бүген сайлап алдык. Һәм ул чыннан да һәр вакытта актуаль. Миңа калса 30да да, 25тә дә, кайберәүләр 18дән ук уйлый башлый, 40та да, 50дә дә, 60та да миңа калса ул актуаль. Ничек үзеңнең икенче яртыңны табырга? Шулай дип әйтеләр бит инде, яраткан, сөйгән ярыңны табырга. Ни өчен берәүләр тиз табаны, икенчеләр бик озак эзли? Ни өчен
табып ялгышканнан соң да кайбиреулер тагын һаман ялгыша. Сораулар бик күп, әмма менә әгәр дә конкрет җавапларга күчсәк, бик күп хатын-кызлар белән аралашасың син һәм хәтта хатын-кызларның язмышларын үзгәртергә сәләтле ханым кызлар белә идегезме сез? Белә идек. Хәзер беләсез. Нәрсәдән башларга кирәк? Безнең бәлки төп хаталарыбыз бардыр. Нәрсәдә безнең менә ялгышлыгыбыз? Нинди төп хаталар безнең адымнар ясаганда, әлеге шушы бәхеткә дип әйтегендә? Венера, мен урысча сөйләсәм буламы? Я русчалы, татарчалы да ярый, без иң Мен мөһиме татар кызы фикербез. булсам да, но татар телем, конечно. Без русча аңлыйбыз. Я блогер-эксперт в соцсетях, в запрещенных и в разрешенных у нас в России. Я позиционирую себя как основатель трансформационного клуба «Я есть любовь», но при этом я не являюсь психологом. Но опыт у меня достаточно большой, так скажем. Через меня я уже 15 лет на информации, так скажем. Я 15 лет, обобщенно скажу, изучаю, так скажем, себя. Увлечена духовностью, духовными аспектами помимо материального плана. И через меня прошло больше 20 тысяч женщин, то есть через мой опыт. Фантастика. И мои знания утверждаются с каждым прочитанным письмом судьбы женщины. И если вот все вот так вот обобщить в систему, то мы увидим, что все происходящее в нашей жизни, в жизни любого человека, женщины, мужчины, любого, без разницы, все типично и закономерно. То есть у меня такая проблема, у меня такая болезнь, я вот от того-то страдаю. Это все форма от того или иного. Но суть, почему с тобой то или иное происходит, одна. И суть это заключается в том, что ты просто не ведаешь, кто ты на самом деле, да? Ты считаешь себя белковым телом, которое пришло сегодня, завтра ушло. И человек просто не знает, забыл, его не научили, кто же он на самом деле. И поэтому вот он копошится вот в этом материальном мире, и ему все эти сложности, трудности кажутся просто какими-то нереальными, тупиковыми. Но покуда ты жив, все решаем. Да. Итак, возвращаясь к нашему вопросу. Извечному вопросу, как да. найти вторую половинку. Своего человека. Да, своего человека. Здесь тоже есть закономерности. Вот эти причинно-следственные связи законы мироздания, они работают безукоризненно, безусловно, относительно всего и всех. Познакомиться с мужчиной, мы будем сейчас разбирать с аспекта женщины, естественно. Познакомиться с мужчиной, найти мужчину проще простого. Ну вот элементарно взять инициативу в свои руки, зайти в кафе в любое, подойти, поприветствовать. Есть такие челленджи, да, сейчас 20 приветствий. Ну, идти по улице и просто тупо... Моё, не моё. Нравится мужчина нравится. визуально, да. Да. Просто привет, привет, привет. Там, добрый день. И мужчина такой, привет. Мы просто тоже пробовали это, экспериментировали. Это работает. Да. Вот, элементарно, то есть познакомиться проще простого. Другой вопрос, встретить того самого мужчину, который будет соответствовать твоим пожеланиям, твоим каким-то идеалам в голове, да, каким-то качествам в твоей голове. И, встретив его, сделать так, чтобы и ты была ему интересна. Да. Была интересна, и чтобы из этого что-то получилось. Вы вышли на какой-то уровень отношений. Как будто И- шансы и уменьшаются, чтобы- уменьшаются. И чтобы Столько ты критериев. да, смогла удержать. Да. Да, ты вошла в отношения и смогла удержать. Вот здесь начинаются вопросы. Да. А так вот познакомиться, встретиться, это вообще без проблем. Женщина не должна полагаться на то, что мужчина должен, то есть мужчина, инициатива в руках мужчины. То есть знакомство, подойти к женщине, это прерогатива мужчины. То есть, да, и взять инициативу. Нет, ничего в этом мире нет должно и нужно. Это все как Это бы... сколько лет это нужно к всё от этому ума. прийти, Алсу, тоже? Вот представляете, это одно дело, я не знаю, тоже интересно мне, например, узнать. Вы же работаете не только с казанскими нашими татарскими, татарстанскими девушками, еще и с москвичками, и со всей по всему миру. Да. Вот по мне, так у нас, например, у татар все равно менталитет, есть такие особенности, что мы как-то вот, ну, не можем. Нам мы нельзя говорить на первые, улице да. первый привет парню. Как будто Нам бы мы нельзя. как прямо, мы же такие принцесски, мы цветочек. Мы ждем. И ғұрурлық. Қоя сенің ғұрурлығың. Ну, вот в том-то и фишка, в том-то и заключается работа над собой.
что ты выходишь за рамки своих стереотипов, за рамки своих шаблонов, своих идеалов в голове, своих ожиданий, потому что мы живем в материальном мире. Да, мы вечные, то есть в нас есть вечная частица, да, так Да. скажем, божественная суть. Да. Но несмотря на это, мы пребываем в земном плане, который сегодня есть, завтра нет. Сегодня наша форма — это белковое тело здесь есть, а завтра его уже нет. Ну, Ойлаймын условно. Грубо говоря. Но у нас есть суть божественная. Это Ай, не да. даже Да, Божественная и суть. в этом земном плане с нами будет происходить все то, что будет нас отделять от наших привязанностей. То есть, если у нас есть какие-то закоренелые шаблоны в голове, убеждения, привязанности к любимому человеку, к любимому мужчине, к детям, к родителям. Ну, вы же, наверное, замечали, что еще ни один человек вечно не жил. И рано Да. или поздно любой человек столкнется с болью утраты. 100%. Вот, поэтому ничто не вечно под луной. То есть в материальном мире ничего не вечно. Каждую секунду, каждое мгновение этой жизни клеточки нашего организма меняются, мы Это стареем, точно. да, это незаметно просто глазу, все меняется. Заметно, как тоже заметно. Солнце восходит, солнце уходит, дождь идет, заканчивается, снег идет, заканчивается, правильно? Все, даже камень. Просто у камня более во временном интервале более длительный период, так скажем, существования. Но даже камень превращается через миллионы лет в песок там и Что вы меняет так свою форму. Извините, что я вас перебью. Вы так говорите, да? У меня ощущение, как будто вот бывает же аксакал, шундай вот через время, шундай күп яшеген, күп көрген, күп білген, bütün нәрсені аңлаған кіші кебек. Как вы к этому так рано пришли, такая молодая девушка? Любой человек начинает что-то искать большее, обращаться к Богу, так скажем, да. Ну, кто-то просто начинает заглядывать в себя, когда его жизнь прижимает в какие-то обстоятельства, тиски, когда человек опускается на дно, начинает страдать, что-то проживать, и он просто не знает, он уже устал долбиться в одни ворота, а ворота-то, по сути, ворота не надо менять, ворота надо просто открыть калитку, и все, не надо долбиться, просто надо... Все во благо. Да, Всё все нас происходящее, возвращает. да. Ты пока на дно не упадешь, ты не сможешь оттолкнуться, так скажем. Вот с этим. смотрите, очень красиво вы нам, вот, в общем, в целом, как мир устроен, ну, как Да, бы и примерно вот мы... я тут еще не договорила про да-да-да. привязанности, да? привязанности. И вот, значит, мы делаем вывод, если все меняется, в том Да. числе, да, психоэмоциональное состояние человека, настроение человека, да, Да. каждый день с головы выпадает какое-то количество волос, ногти отрастают, все, также и человек меняется. И значит, в этом материальном мире, временном, мы не имеем права ни на что, ни за что привязываться, ни к чему привязываться. Все, к чему мы привяжемся, у нас заберут. Вы, наверное, замечали за собой такое, что вот осудила, да ты что, да как она себя ведет, да вообще капец, да? А потом через некоторое время ты совершаешь то же самое. Да, Просто да. другое дело, подметишь ли ты это сама для себя? Или скажешь... Захочешь, не заметишь. Да. Захочешь признать или нет? Да, даже не надо это говорить в открытую, просто для себя, внутри себя, что Да. условно мой муж заправил, это такой элементарный пример, мой муж заправил постель, и там балдахин остался под кроватью. Да, значит. да. Я такая захожу в комнату, ой, только мужик уж мог так заправить кровать. Ну, это вот, Да, ну, то есть уже осуждение идет, да? Ну, даже не увидел, надо, поправить. Да. И что ты хочешь? Я через несколько дней заправила постель, ушла, возвращаюсь в комнату, смотрю, точно так же. Застрял этот балдахин. Да. То есть осуждение же это вот как раз-таки от чего возникает у человека? От того, что у него какие-то идеалы в голове, Да. стереотипы. Он Есть что-то такое. ожидает, что вот будет так. Или человек должен соответствовать вот таким шаблонам в его голове. А он не может этому соответствовать. Он не будет этому соответствовать, потому что все меняется. Да. Ничего не статично. Ты же не в памятник, в конце концов, влюбилась. да? Конечно. Вот. И этот Поэтому- процесс не останавливается. Это он уже всегда когда в движении. замуж вышли, наверное, вот эта история, когда уже ты выбрала, а он меняется. Ведь самое сложное еще вообще выбрать надо этого человека. Просто я могу и по себе сказать, я очень, достаточно поздно замуж вышла, и в принципе я знаю очень много у меня вот классных подруг, вот особенно классные. Они вот такие и душевные, и умные, и вот со всех сторон они такие классные.
И пока вот не могут своего человека найти. Причем они живут свою жизнь прекрасную, они Вот как бы сейчас, не страдают. вот сейчас мы к этому подойдем. Ага, Почему да-да-да. я начала-то говорить про привязанность? Да, как так происходит? Вот Почему? все твои убеждения, вот все твои идеалы будут рушиться. Вот ты привыкла мыслить вот так, что кто-то что-то должен, а тебе жизнь будет показывать через условия, обстоятельства, через людей. Милая, не держись за это убеждение, оно сейчас разрушится. Ты условно выходила замуж за мужчину, который носил тебя на руках, а тот рождает, ну, условно, да, на руках, там как-то был внимательный, зарабатывал, день и ночь пахал, там, все дело угождая тебе. Но тут рождается первенец, и почему-то все начинает идти под откос. Под откос. Мужчина увольняется или его увольняет, он начинает пить там пиво, условно валяться перед телеком на диване, не может найти работу, начинает гулять на сторону. И почему-то это происходит после рождения первенца. Вот вы, наверное, замечали. Вот именно, потому что есть определенные законы мироздания, которые работают, безусловно, и распространяются на всех. Но почему именно после рождения ребенка? Вот, и, наверное, замечали, когда нет в семье ребенка, все прекрасно. То есть они могут дожить и до старости, не развестись, и любовница, и любовник никому не нужен. А вот если появляется в семье ребенок, то все. Тут и любовница появляется. Вы у сейчас все мужчины. объясните же, да? Ну, я Потому так, что заинтригована. я очень поверхностно. Все это объясняется. Вот все, что происходит в жизни у нас, и всему есть объяснение. Есть законы, которые зашифрованы в священных писаниях, таких как различных религий. Бхагавад-гита, которая еще 5000 лет назад была передана через аватара пророка, через Иисуса Христа, вот Новый Завет, Ветхий Завет, через там других пророков, да, Коран. Вот там все, вот эти законы, они зашифрованы в виде аллегорий, в виде каких-то легенд, там, притч. Хадислер. Да. Вот, и зачастую просто эти законы неверно трактуются, интерпретируются нашими священнослужителями достаточно Не в всегда, лоб, да. прямолинейно. На самом деле там очень-очень. Вот, например, даже вот брать, да, почему мужчина начинает изменять, да? Я читала и Бхагавад-гиту, очень многие священные писания, и Коран читала, и Завет, значит. Почему в одном месте Иисус Христос говорит: возлюби ближнего как самого себя, да? Он говорит так. А потом в другом месте он уже, перелистываешь странички, и он уже говорит: я пришел не мир принести, а меч, чтобы вставить его между отцом и сыном. Ну, я не дословно цитирую, между отцом и сыном. В общем, разорвать, меч вставить, разорвать близкие связи, родственные связи. Это вот как раз про привязанность, которую я вам говорила. Да. Первая же заповедь как звучит во всех религиях? Возлюби Бога превыше всего. Да? То есть всем своим разумением, умом. То есть любовь к Богу, потом любовь к ближнему. Возлюби как самого себя. Значит, такая внегласная между любовью к Богу и к ближнему. Себя, как самого себя. А мы-то зачастую что? Мы привязались к любимому человеку. Какой там Бог? Мы даже себя забыли уже. Мы даже себя не любим. Вот. И вот мы зачастую обходим вот эту первую заповедь и вторую негласную. И возлюби ближнего. И наша любовь к любимому, ну, ближнему человеку превращается в привязанность. Потому что такое любовь? Любовь — это, безусловно, естественно, это не бабочки в животе, это не какой-то романтик, это не какие-то возвышенные чувства. Любовь — это позволение быть всему таким, как оно есть. Это безусловное принятие. Утас Карак Илле. И вот наша задача, мы пришли в этот мир, наша задача удержаться от привязанности. Не привязываться ни к чему и ни к кому. То есть быть просто свидетелем происходящего. Как только мы начинаем привязываться к любимому человеку, к чему-то, к убеждениям, они у нас будут рушиться. Мы будем страдать. А привязываемся мы к любимому человеку, да? Наша любовь переросла в привязанность, а любая привязанность порождает агрессивные чувства. Все, вот условно. Моё. Ты
Да, агрессивно. Вот ты встретилась с мужчиной. Все, у вас отношения. Мужчина что-то как-то себя повел не так, как ты ожидала, не так, как видится в твоих идеалах. Все, у тебя что? Вспышка агрессии. Я обиделась, да? Или как он мог? Я возвысилась. А вспомните, еще написано: возвысилась Милхола в сердце своем над Божьим своим Давидом и стала бесплодной. Еще один закон мироздания. То есть женщина возвышается над мужчиной, и продолжение рода усекается, и она уже не может родить. Но это уже как бы такой крайний вариант, да? То есть продолжение рода пресекается. А как это продолжение рода пресекаться может вот в реальной жизни? Женщина не может найти себе мужчину. Там, на ней венец безбрачия, как говорят бабки, гадалки, да, там. Ну, Или такого не просто может. Венца безбрачия, значит, нет. Сразу венца безбрачия нет. Спасибо. Да. Мне кажется, уже многие сейчас Да, есть же какие-то, вздохнули, да, вздохнули, что уже... Есть, знаете что? Почему женщина не может найти того самого встретить? Абы какого она встретит. Ну, то есть абы какой — это тот, который не соответствует ее типажу, например, качествам, Да. которые она хочет видеть. Просто мужчину она может встретить, ну, с которым хочет построить отношения. Надо смотреть, что у нее в роду. Надо посмотреть, какие отношения у нее в семье между отцом и матерью, между бабушкой и дедушкой. Все, вот этих двух звеньев достаточно. Дальше в дебри смотреть не надо. Как правило, вот если женщина не может, ну, женщине уже 30 лет, да, и она до сих пор не в стабильных отношениях, ну, согласитесь, 30 лет это уже поздновато, да? Ну, как бы, у нас считается... Ну, Олеся, Нет, я сейчас рассуждаю про нормативы какие-то Умен кішілер арасында. Сен туғандарың енді теге... 25 яшқа хәтлем бірінші бала туырға тиеш дейлер біздің Әбилер. әбилер де врачлар да инде. Қазір бүтінде олай түгел. Yok indi. Ну, все равно, как бы, это юная... Ертерек болған сайын яқшырақ Сіз сөйлер ұзатамын. Ну, енді. так считается уж, по крайней мере. И вот эта сексуальная энергия, которая начинает расти там вот с подросткового периода, же, она же как раз-таки направляется на то, чтобы продолжить род. Да, для этого она дается. Ну, там очень-очень много объяснений. И вот, надо посмотреть, что там в роду у мамы и у бабушки. Вот этих достаточно двух поколений. Как правило, если женщина вот здесь сейчас не может найти, уже поздновато, да? Ну нет, на самом деле нет никаких рамок, это уж просто от ума. Как правило, значит, у бабушки там с дедушкой были ситуации, где бабушка не переносила боли от мужчины. Скорее всего, там дедушка либо на фронт ушел рано, погиб, не вернулся, Ну, либо... это же большинство. Мы же как бы... Вот именно что. Да, сейчас Потому много. что люди не помнят, кто они. Они не помнят, они не знают этих законов, как это все происходит в жизни. Поэтому мы видим столько разводов, столько ранних смертей раньше времени, столько измен, что со стороны мужчин, что со стороны женщины. Вот в том-то и дело. Если ты хочешь действительно серьезно что-то вот в своей жизни изменить, тебе надо очень глубоко рыть. А психология работает с головой, с умом. А надо работать с душой. Да, надо работать с душой. Алсу, а что делать тогда? Вот скажи. Нәрсе эшләргә, Нәрсе эшләргә Ты соң? можешь подсказать, вот у мамы с папой у тебя, ты помнишь, с А детства, я, как а я. и до сих пор уж, какие у них отношения? Не в разводе? Юк, әти үлді. Вот, Мгм, как да. қашан? 10 ел элек. Сиңа- 25 яш булганда. Вот. 10 Раньше- ел элек, юк, иртәрәк. Ну, преждевременно. А чего уж не Начар хочу сказать. ширинде. Начар Мгм. ширде. Әйе. Вот. Әнең характер не помнишь? Хара- Как правило. Можно я, Әтинеке спокойно. можно я опишу? Әйдә, әйдә. Можно я за тебя опишу? Давай. Ну, я уже по опыту. Скорее всего, мама у тебя властная, контролер, управленец, к ноге. Как я считаю, так и будет. Да ты такой, да ты сякой. Да, ну вот да. превосходство. Женщина рулит. А у нас мы вспоминаем, возвысилась Милхола, вот закон, да, возвысилась Милхола в сердце своим над мужем, своим Давидом. Әйе. То есть она посмеялась. Давид, царь, там с народом бегал, значит, радовался. Радовался с народом, как ребенок. И вот Милхола с балкона сверху увидела и такая, как дитя, она возвысилась над мужчиной. Ага. И вот закон. И стала бесплодной до конца дней глубоко. своих. То есть здесь показывается кардинально, да, возвысилась бесплодно. И в жизни также, но не столь кардинально, по-мягкому в жизни происходит.
Вот. Это говорит о том, что Олеся поэтому замуж выйти не может, я не пойму. Да, потому Да? что продолжить. Из-за мамы, да. Цель-то замужества какая? Ага. Итого. То есть создать семью. Создать семью, родить детей, а это да. продолжение рода. Здесь нет взрослый или ребенок. Они не сенсу. Продолжается тенденция, понимаешь? От твоей бабушки, у тебя бабушка с дедушкой явно жили вот так вот в конфликтах. Бабушка. Ну, Гафу итегез, мен әзгенә бүлдертим әле. Бит без гаепле булмаган бар шундый фактлар, шундый тарихи вакыйгалар, әйтик, сугыш, Бөек Ватан сугышы. Бөек Ватан сугышыннан соң күп кенә ир-атлар әле кайтса ярый, кайсылары ничек кайта, аннан соң эчүчеләр күпме булган, һәм башкасы. Хатын-кыз үз өстенә шушы йөкне алырга тиеш булган. Һәм үзеннән үзе ул инде көчле, ул башкача яши алмый, аңа бит тартырга кирәк, балаларны үстергә кирәк. Андый әни тәрбияләгән малайлар нинди булып үсергә мөмкин? Һәм без бит гаепле дә түгел кебек бит. Ул Олеся гына түгел, бу безне карап утыручы, бу һәммәбезгә дә кагыла дип әйтергә була. Ничто не случайно в этой жизни. Все происходящее закономерно. Вообще абсолютно никаких несправедливостей, ни случайностей нет. И, во-первых, не все же мужчины ушли и не вернулись. Почему именно твой не вернулся, условно, да? А у кого-то вернулся, но вернулся в другую семью. Или нашел там такие же тоже истории есть. Поэтому нет такого, что несправедливо, вот так судьба меня оставила там на краю земли. Поэтому и... Несмотря на то, что ты столкнулась с какими-то препятствиями жизни, это не значит, что ты должна теперь агрессировать Богу Богова, Кесарю Кесарева. Это тоже из Библии взято. То есть внутри понимание, что все закономерно, что все божественно, все происходящее по воле Аллаха, по воле Творца. Но внутри, да, ты понимаешь, у тебя нет сопротивления в виде агрессивного чувства, недовольства, осуждения, там, ненависти, неприязни и так далее. А снаружи ты действуешь. Снаружи воспитываешь, конфликтуешь, целеустремляешься, делаешь, не сидишь сложа лапки. Надо, если ты разводишься. Если мужчина условно тебя избивает, ты не сидишь такая, принимая волю Аллаха, да? Ты поднимаешь трубку, звонишь в полицию, берешь детей, бежишь. Но при этом внутри ты понимаешь, что все, что с тобой происходит, источник этого происходящего, этого мира снаружи, в тебе внутри. Привязалась. И гаепле да тугель. Надо убирать вот эти гаепле, гаепсис. Себепче. Да, причина того, что происходит в твоем миру, это же в твоем происходит. В моем такое не происходит. Потому что у меня другое мировоззрение, другая реакция на происходящее. И, соответственно, если я в моменте реагирую отлично от тебя, условно, ты на одна и та же стрессовая ситуация. Стрессовая. Ну, нет никаких стрессов. Это твое восприятие этой ситуации стрессовой. Это ты ее окрашиваешь в черный цвет. Или в злой, или плохая проблема. Я же ее окрашиваю в возможность. И я вижу, ага, сейчас пространство легло так. Вот, ну, грубо говоря, Аллах мне дал вот эту ситуацию. Я ее принимаю. У меня нет выбора, принимать это, не принимать. Все, внутри принятие. Снаружи я действую. Ну, вот так же, как на примере, там, если избивают, там, звонишь в полицию, жалуешься, хочешь разводись, но внутри у тебя не должно быть обид, осуждений, потому что ты понимаешь, все, что происходит с тобой, все для твоего блага, блага твоей души. Ул бит стадиялар кебек. Башта барыбер ачу килмичә булмый. Нормальный кешенең ачу килә, аннар әкренләп син аны кабул итүгә барасыңдыр. Минем алсы иң мөһим сөресем килә. Менә Олеся мисалында гына башласак та, безне карап утыручы хатын-кызлар бөтенесе дә һаман шул җавапны көтәләрдер. Без шул дәрәҗәдә тирәнгә киттек. Менә әйтик, шушы хатын-кызлар бу бит инде безнең бер генә әбиләрдән әниләргә күчкән, бу уже ничә буыннан күчкән проблема дип әйтмик инде, тенденция. Һәм ул менә анда гына түгел, ул безнең, белмим, 90% дип әйтергә ярамыйдыр инде. Ну, күпчелектә андай бер бар. Әниләр бөтен кешенең дә актив, үз җилкәсенә авырлыкларны алалар. Андый кешеләр янында ир-атлар да бераз гына бәлки теге релакс кылалар дип әйтик инде. Нәрсә эшләтергә? Без хәзер нәрсә эшли алабыз мондай ситуациядә? Монда әни әтине гаепләргә
Ярамый. Никак. Олар Вообще. ничек- Все. Ага. Вот есть только ты. Мгм. И никого не меняем. Ни маме, ни папе не даем никакие советы, рекомендации, не учим уму-разуму. Меняемся сами. Мы просто... Почему мы смотрим на родителей и дальше по роду? Чтобы понимать, какие тенденции есть во мне. Вот я точно такая же, как моя мама. Вот у меня реакция на стресс, на какое-то нелогичное поведение моего мужчины точно такая же, как у мамы. Я точно такая же властная, такая же контролер, даже если снаружи белый одуван. Если для всех и белый и улыбчивый, но внутри просто Мгм. кипит там от... Может, ты просто не хочешь показаться, там, не угодить человеку, Или так признать скажем, это да. в себе. А внутри просто негодуешь, сопротивляешься. керек решение. Не, Знаешь, оңлады, әйтик да. оңлады. Ол Да, мәселен, да. әйе мен әни кебек шуннан нәрсә. Да, если, значит, папа рано ушел. Ая. Значит, если женщина остается рано без мужчины, значит, женщина привязчивая. Если она привязчивая, значит, в ней бушует вот этот вот букет агрессивных чувств. И недовольство мужчины, и неприязнь, и осуждение, что не так, да не эдак, все, да? Ая. Вот это вот все в ней есть. Соответственно, эти все тенденции есть в тебе. На тонком плане, тонкий план — это где все мы с вами едины, да, мы все одна божественная энергия. На тонком плане уже заведомо известно, какая ты. А это значит, что стресс, вот сейчас тебе дай мужчину, почему тебе не дают мужчину? Потому что если тебе сейчас дадут мужчину, ты войдешь с ним в отношения, ты влюбишься, привяжешься, он пойдет налево, ты засекешь его перед свадьбой условно, да? Очень частые эти явления, что невеста будущая узнает, что мужчина изменил, вот накануне свадьбы такое. А ты узнаешь, все, у тебя весь мир рухнет, ты жить не захочешь, ты полезешь в петлю, ты уйдешь в уныние, ты потеряешь вкус к жизни. Самая опасная тенденция для женщины – это нежелание жить. Все. Это даже не убийство другого. Ая. Поэтому, почему у тебя сейчас нет мужчин? Потому что сейчас дай тебе мужчину, он тебе создаст боль души, ты эту боль души не перенесешь, ты жить не захочешь. Поэтому это... Аллах саклый сине, достым. Дұрыс. Саклый. Аллах саклый. Ә нәрсә эшләргә? Бит барыбер һәр кеше парлы итеп яраткан барыбер, Ходай Тәгалә. Меняться. Менять свое мировоззрение, менять свой характер, свое отношение, стать, поработать сначала с прошлым, да, снять задним числом агрессию, вот вспомнить с детства всех мужчин. Вот моя тебе рекомендация. Вспомнить всех мужчин, противоположный пол. Первую любовь, у тебя же была первая любовь. Как правило, она безответная, какая-то Бу страдальческая. бөтен тамашачыларыбызга да без хатын-кызларга шуны да, киңәш итә да, алабыз, да, димәк. да, Әйе. дөрес. Мгм. Алгоритм менә хәзер Да. китте безнең кызлар. И прям с самого детства, что ты помнишь, может быть, какие-то ситуации с отцом. Вот к отцу, тем более, если он уже отошел в мир иной, вообще любые какие-то агрессивные чувства прям очень опасны с твоей стороны. Вот снимай все обиды, все это. Тебе просто нужно осознать, что все едино, все есть Бог. И когда ты на кого-то огрызаешься изнутри, грубо говоря, ты огрызаешься на саму себя. Ну вот, поэтому, когда мы агрессируем на кого-либо, мы сопротивляемся этому божественному пространству. Когда мы не принимаем происходящее таким, как оно есть, мы сопротивляемся. Но принятие внутреннее не отменяет внешние действия. То есть диалектика, да? Богу Богу, кесарю кесарю. Вот, значит, вспоминаешь прямо с самого детства все моменты, когда ты ущемляла любовь в своей душе, так скажем, не принимала что-то, да? Вот эти все моменты вспомнить, снять задним числом, заново как бы пройти их мысленно, да, как будто ты уже с пониманием, что все божественно, что... Шушы эштә, да. димәк, синең өчен ниндидер хәерлесе бар, именно хәерлесе Конечно. карарга кирәк. Һәр нәрсәдә бар. Конечно, просто син үзенең башың белән аны аңламыйсың, белмисең. Мы же уж ссылаемся на как бы на ум, и не всегда это к лучшему для тела или для головы. К лучшему для души, для вечной составляющей. Әгәр дә синең хәзер яныңда кеше юк икән, син әкренләп уйларыңны үзгәртә башлыйсың икән, иратларны гаепләмисең, Әйе. аңлый башлыйсың. Менә уйларың белән генә эшлисең, һәм синең тормышың үзгәргә мөмкинме шулай булганда? 100% Шуннан үзгәрә шулай правильно булганда. Конечно. Өйдә шулай Но- эшли башлайлы. Әйдә Күрәсе шулай килә. сөйлә. Күпме вакыт узырга мөмкин? Ул бит никле... Предупреждение. Ага. Вот так ты пересматриваешь всю жизнь. Основные моменты, когда ты отказывался от любви ради благополучия, ради своих каких-то устоев в голове, убеждений, да? Вот это все пересмотрела.
Но молитва без дела мертва, сказано также в Писании, да? То есть, ну, условно, это молитва, ты вот вспомнила это все, пересмотрела, сняла претензии, агрессию, но здесь-то ты поменялась, ты начала по-другому реагировать на происходящее. Тебе Вселенная, жизнь, Бог, как хочешь называй, начнет подкидывать ситуацию. Ага, ты говоришь, ты поменялась, и как ты будешь, ну, ситуацию какую-то, как ты будешь справляться. Не обязательно, вот охранник, который возьмет и на ровном месте тебе нахамит, условно. Сегодня так и Мужчина. Бүгін шулай болды, Потом қызыл шыннан только, да. потом қыз. Да. Әйе. Қарайлы. Давай вспоминай. Вот, и давай проявляйся, показывай. Вот не забывай. Да. 1, 2. И потом тебе дадут отношения с одним мужчиной, ты только войдешь, ты только прячешься. Бац, он перестает тебе писать. Он исчезает. И что ты будешь делать? Негодовать опять? Опять переживать? Страдать? Ой, вот да все мужики козлы, да сейчас Ой, этот такого мир уж меня куда нет. катится. Да? Ну так же уж типично Нет. сейчас. Ну, ты привязался уже, у тебя будут агрессивные чувства по привычке. Но Енді ты неше должна... шалтыратмай. Ты Ну, должна... өзім бірінші жаздым точно. Все. Ну, язма. Но Ай-яй. внутри что ты будешь ощущать? Ты будешь ему претензии какие-то внутри Да. себя. Как будто должен уже. Да. Вот с этим работаешь. Да. Керегің жоқ деп отырмасқа іштен гана хайырлысы демек шонда меңа хайыр бар. Но қызлар бұл дәрежеге жетер үшін ол бет нендейді изгі зотқа иленерге тиішсің сен. Міне бір яқтан қарағанда, сені тыңлап отырғанда еске түсі хаттың қызыны бет енді қобырғадан ясалған деп әйтелер енді. Шондай ол сығылмалы болырға тиіш. Хәміне бұл сөйлеулерің бойынша шынан да шондай flexible болырға тиішсің сен. Сығылмалы. Әр нәрсеге де. Бұлай екен, ну ярар алыса бұлай. Әр нәрседе жеңіл қорырға керек. Әмі олайғына яшап буламысың ол? Була. Без Міне шуның бит, үшін өзі айтты келбетті. бит. Біз- Былай тұр. А вы что думаете, мы сюда пришли родиться, отучиться, купить квартиру, Мало, замуж выйти, родить детей и умереть, что ли? Ну вот вы просто логически порассуждайте, Так, вот для чего своим мы пришли? каким-то... Алсу, давай расскажи нам. Ну это очень глубоко уже. Давай коротко. Біздің көңілімізді, жанымызды өзгертір үшін. Познать в себе Бога. Мы пришли вечную. И не залипать на этой временной жизни. Өзгерген ниет қылдың қазір міне мен башқаша болам аңладым хатамы өзгере башладың сен әлі тағын сынаулар келе башлай демек өзгере башлағач дейме һәм шушы сынау арты барыбір сеңа демек сабыр арты сары алтын дейлер бит демек сен кішіні табашақсың өз кішіңе әгәр дә шушы 1, 2, 3 испытание уж, испытание так тез назовем. генә килми ул теге уеңа Может тез генә дә килергә, а может берәр Ничек ике елдан үзгәрәсең инде килергә. менә? Башта Тиз баштагы үзгәрсәң, тараканнардан тиз тора демек әйбә Надо просто расслабиться, и все. Алиса, расслабляемся. Если сводить все в точку, принимай все таким, какой оно есть, и будет счастье. Не окрашивай. Все окрашивает только твой ум, не твоя божественная суть. Божественная твоя суть, и все ровно. Сіздің ғаиләгіз балаларыңыз бар Бар, ғафу үш етіңіз. бала. Үш бала бар ғаиләгіз бар. 3 бала Демек, Субханалла. кішіні әзірек құлақ салып була. Салып була. Біз әлеге Сезгә шок рәхмәт. хәлендә, әлеге минемчә, Алиса әлеге мәгълүматларны башта кайнатыр өчен дә әле бераз гына вакыт кирәк булачак безгә шулай бит. Алисаның тормышында нидер үзгәрешләр барлыкка килсә, без сезне чакыртып, сезгә рәхмәт әйтәбез. Тагын бер кат рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт безнең белән булуыгыз Сезгә өчен. рәхмәт. Без дәвам итәбез. 30, 40, 50. 30-40-50 сез татар хатын кызлары өчен подкаст карыйсыз һәм без 30-40-50 Алиса, Зөлфия, Венера без Мин илле. монда ничек дип әйтсәгез дә без каршы түгел кызлар. Безнең кунагыбыздан соң ничек сезнең хис Мен туйгылар? транста утырам Мин әле. Сездә йоклап шулай яздым. бу? Транста Мин мен. йоклап яздым. Йокыдан кызык булмады дигән сүзме? Юк, кызык, рәхәт, трансқа кірді. Ничек тыныч. Йокы Транска түгел, ул кергән. әйе, ул күрәсең аның ниндидер шундый ниләре бар, сәләте бар шундый. Миңа Алсу белән аерым бер шәхси тормыш очрашу оештырырга кирәк. Минем сорауларым бар. Аңа. Тирән. Тирән сорауларым Кызык бар. бик кызык. Әйе, үземнең тормышка кагылышлы сорауларым бар. Ул миңа җавап бирер кебек. Аха, хәтта шулай. Яки мен Алиса. бұл очрашудан соң бүтүнлөй дә күп сораулар калды. Менә булай. Тагы да Баш күбрәк миләре, сораулар. әйе. Тик менә фикер йөртүне, үзеңнең уйларыңны үзгәртергә кирәк дигәнне барыбер кызлар бу чыннан да һәрберебезгә дә кагыла бит инде. Бу ничектер үз кешеңне табуда гына түгел, ул гомумән безгә ничектер алгоритм, яшәү алгоритмы, ничектер теге тормыш итү алгоритмын биргән кебек. Минем өчен
Мин дөресен әйтәм, мин көтмәдем әлеге әңгәмәне. Якынча аның турында ишетеп, укып белсәм дә, бу дәрәҗәдә тирәнгә китербез дип уйламаган идем. Мин һәр нәрсәнең хикмәте барлыгын һәм ни өчен шулай булган бөтен әйбердә бер-берсе белән бәйләнгәнлеген аңлатты кебек. Хәтта моннан соң әле бөтен кайтып, без әле бер 3 көн моны уйлап йөрербез ахры шулай бит. Күбрәк хәтта уйлап йөрербез. Кызлар, әйдәгез инде нәтиҗәләр ясыйк. Әйтик, 30, 40, 50. 30 яшьтә дә, 40 яшьтә дә, 50 яшьтә дә, 60 яшьтә дә үз ярын эзләүчеләр байтак һәм бу нормаль күренеш, тормыш төрлечә була. Нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсың, Алеся, 30 яшьтә? Миңа калса, теге җәмгыять ничек әйтәйин дә, Ашыктырса да. стереотип бар бит инде шундый, ашыктырса да. Сәгатьләр бит монда тик-тик-тик. Дип әйтәләр инде. Миңа калса аңа карамаска кирәк. Үз парың язылган икән, ул булачак. Никахлар күкләрдә языла дип Мин моңа әйтәсең. ышанам. Бары тик рәхәт итеп яшәргә кирәк. Рәхәтләнеп, менә булачак. Идеаль кешеләр юк. Идеаль эзләмәскә. Менә иллюзиялардан кутылырга кирәк. Беренче адым миңа калса шул. Чөнки һәрбер кешенең дә кимчелекләре була. Безнең дә кызлар кимчелекләребез аз түгел, шулай бит. Без дә идеаль кешеләр түгел, җәбел принц кына идеальный булырга тиеш. Һәм ни өчен безгә ул матур да, тегендей мондай бер образда булырга тиеш. Яраткан кеше ул ямьсез була алмый. Ул елдан ел сиңа матурлана әле күз алдында. Беренчесе минем өчен менә шушы идеаллар турында, икенчесе идеаль мөнәсәбәтләр көтмәскә. Менә кинодагыча, фәләннеке кебек, моныгы кебек дип көтмәскә. Әгәр дә башыннан ук, менә кайчагында була, башыннан ук бик матур башланмый. Менә кинодагы кебек түгел, тормышта күпкә кызыграк. Икенче шанс бирергә кирәк минемчә. Икенче шанс һәр кешегә дә икенче шанс бирергә була. Идеаль кеше дигәннән сөйләр бит әле шундый анекдот кебек әйбер. Бер егет гомер буе идеаль хатын кыз эзләгән икән, әмма ниһаять тапкан 60-70 яшендә. Ул хатын кыз идеаль егет эзләгән икән, ир эзләгән икән. И все ничего. Туры килмәгәннәр берсе идеаль хатын кыз. Алар икесе дә идеаль булырга тиеш бит инде туры килер өчен. Шуңа күрә юк андый кешеләр. Идеаль кешеләр очраша Аннары алмый. минемчә барыбер урталыкны табарга кирәк, беләсең, нинди мәсьәләдә. Менә кайбер кеше име, теге мәхәббәтне очрата да име, бөтен башы белән шума мәхәббәткә тизрәк, теге ул менә шул. Теге менә хәзер без ир белән хатын кызның мөнәсәбәтләрен, мәхәббәтне теге бассейнда йөзү белән чагыштырсак, име, кемдер менә йөгереп барып шума да тиз генә име, аның төбендә ватык пиялалар ята. Ул яралана, аңа бик начар, ул нәрсә эшләргә белми. Менә ул теге ашыгып эшләтә торган әйбер, кемдер купальникларын киеп, аягын чылата, температурасын тикшерә, шумыймы юкмы, киримме юкмы диеп, все оча да бетә китә кешесе. Ярый югала. Менә шуның урталыгын табып, ничектер чамалап, матур итеп аралашып яшәргә. Бәхетле яшәргә. Кешене очратасың икән, ниндидер химия була икән, барыбер ул ниндидер өстен бирелә торган шундый илаһи көч кебек миңа калса. Һәм иң мөһиме шуны кулдан ычкындырмаска, әллә нинди уеннар уйлап тапмаска, мизгелдә рәхәтләнеп, ләззәтләнә дә белергә кирәктер инде ул кызлар, шулай бит. Менә шушы күтәренке рухта бүгенге тапшыруны тәмамлыйбыз. Әгәр дә сезнең өстәр фикерләрегез булса, безнең белән килешмәсәгез, я булмаса килешсәгез, нәрсәгәдер шаккатсагыз, нинди без аспектларда, нинди мизгелләрне әйтергә оныттык, мөһим булган әйберләрне барысын да безгә языгыз, безгә бу барысы да кызык. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Башка темаларны шулай безгә җибәрә аласыз, без аларны күтәребез, исән сау буласыз. 30, 40, 50.